Аксар мәктәп укучысы Инжи Миңнуллина политехник күллият оештырган аш-су әзерләү бәйгесендә катнаша. Пешеренергә осталыгым бар, исәбем конкурста сынатмаска ди ул елмаеп. Без бүген пешердек 2 ризык, винегрет һәм пирог. Конкурс таләпләре буенча алдан әзерләп куелган чүпрәле камырдан төрле эшлекле пироглар һәм винегрет салаты ясарга кирәк. Укучыларның осталыклары һәркемне сөендерә. Кулинар традицияләрне саклап дип исемләнгән бәйге уку йортында 4нче тапкыр оештырыла. Шәһәр һәм авыл мәктәпләренең 7-8 сыйныф укучылары чакырылган. Бу бәйге безнең гаилә елына багышланган, төп максаты гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшыру. Бездә бүген 7-8 сыйныф укучы балалары катнашалар. Җыелган баллардан чыгып бәйгегә нәтиҗә ясала. Конкурс биремнәре берничә юнәлеш буенча бәяләнә. Иң катлаулысы жюрига йөкләнгән, чөнки иң лаеклыларны алар билгеләячәк. Адилә Бөрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.